Татар әдәбиятында тарихи жанрда әсәрләр язуны башлап җибәргән күренекле язучы, тарихчы, тәрҗемәче Нурихан Фәттахның 1972 елда «Итил суы ака торыр» дип исемләнгән тарихи романы басылып чыга. Әлеге әсәре белән Нурихан Фәттах татар романын яңа баскычка күтәрә. Моңа кадәр бер генә татар язучысы да Емельян Пугачев җитәкчелегендәге восстание вакыйгаларыннан тирәнгәрәк, үткәнгәрәк керергә җөрьәт итми, ә Нурихан Фәттах исә 10-нчы гасыр вакыйгаларын сурәтли. Әлеге әсәр белән бәйле кайбер кызыклы фактларны эзләп, әдипнең хатыны Руфина Фәттахова белән гомер иткән йортына килдек. Нурихан абыйны иҗат тормышында тарихи роман язарга нәрсә этәрә? Этәргечләр шактый булгандыр инде ул. Нурихан Фәттах аңа хәтле бит инде 2-3 роман язган кеше, тәрҗемә белән шөгыльләнгән кеше. Инде шактый тәҗрибәле дип тә әйтергә була. Ул күрәсең беренче чиратта Болгарда археолог казынулар вакытында катнашуы булгандыр. Чөнки анда тюрколог Алексей Петрович Смирнов дигән профессор казу эшләр белән шөгыльләнә һәм билгеле инде анда җир казыганда эшләр кирәк бит инде. Менә Нурихан Фәттах шунда ул казу белән шөгыльләнә. Дәүлек буена казып ятмыйсың инде, ялда итәсең. Менә шул вакытларда күрәсең ул тюрколог профессор Мәскәүнеке ул сөйләшкәндер инде, сөйләгәндер. Әйтик, табылган әйберләр турында фикер алышу булгандыр. Әкренләп менә шундый кызыксыну уянган дип уйлыйм мин Нуриханда. Ягъни 10-нчы гасырда ук Болгарда безнең ерак бабаларыбыз зур-зур мәчетләр салганнар, торак йортлар, мунчалар, мунчага су торбадан килгән. Миңа ул башта бик кызык тоеладыр. Соң мунчага су торбадан килә бит инде дип уйлыйсың инде. Ләкин 10-нчы гасырда кайнар суның, салкын суның торбадан килүе ул күрәсең гаҗәп булган инде. Чөнки махсус ул турда язмаган булырлар. Менә шулай итеп Нуриханда кызыксыну уянгандыр дип уйлыйм мин. Аннан соң ул 70-нче елларда бик каты милли изү, торгынлык, вак милләтләр белән исәпләшмәү бик көчле иде һәм уйлана белгән кешенегә ул тәэсир итми калмагандыр. Менә шулар бөтенесе күрәсең менә шул тарихи әйбергә алынуга сәбәп булгандыр дип уйлыйм мин. Ул язган вакытта нинди чыганакларга таянды икән? Чыганаклар әзме күпме булган инде ул. Чөнки тюркологлар ул Советлар Союзында гына түгел, ул инде Германияда, Америкада әлдә бар. Әйтик, немецләр бик кызыксынган төрки халыклар белән. Ягъни ул татарлар гына түгел, бөтен төрки халыклар. Менә мәсәлән, шул ук ул менә Ратлов китаплары, Бартольд ниләре, томнары. Менә алар инде шун галимнәр, аларның күбесе яһүдләр, шундый зур галимнәр, шуларны уку, әйтик, ул да чыганак була. Төп чыганак булып билгеле Ибн Фадлан. Аны хәзер инде укучы балалар да беләләр. Ул заманында гарабилләреннән шул посол булып килә бит инде, күзәтә бу болгарларның ничек яшәгәнен, аларның тормышын, көнкүрешен, этнография, аннан шул географик хәлләрне бөтенесен күзәтә һәм шуларның бөтенесен ул язып калдыра. Ул вакытта ул кулъязма хәлендә кулдан кулга таралган була инде. Менә шул кулъязманың булуы бик нык әйбәт фактор булган. Тарихны өйрәнгәндә аңа ярдәм итүчеләр булмадымы? Бәлки материаллар эзләүдә берәрсе ярдәм иткәндер? Юк, Алина, юк. Каян булсын инде. Ул беренче. Ул бит үзе алына, үзе эзли. Галимнәр күп алар, әлдә күпләр. Ләкин һәрбер галим үзенең юнәлеше буенча эшли. Табарга кирәк, үзенең алган темасын әйбер табарга, эзләнергә, архивларда утырырга. Нигә ул анда кемгәдер булышып бирсен инде? Аның яклыйсы бар, кандидатский, докторский, профессор буласы бар.
Вот шуңа күрә кемгәдер тояну, бигрәк тә ул язган 70-нче елларда аны күз алдына китереп булмый. Роман озак языламы? Шактый. Ул аның белән мин аны әйтә алмыйм, ничә ел утырганын, ничә ел язганын, чөнки роман Казан утларында басылып чыкканчы ул бит бүтән эш белән дә шөгыльләнә. Әйтик, шул ук кемгәдер рецензия язарга кирәк, ниндидер әйтик, редакцияларның йомышын үтәргә кирәк, тормышны алып барырга кирәк. Инде шуңа калса, ул урыныннан кузгалмый, роман язып утырмый. Ләкин аның күрәсең бу романны язганда һәм бүтәннәрен язганда да аның башында һаман уе шул турыда булгандыр дип уйлыйм мин. Ә менә ул романны язып бетерү белән үк бастырырга тапшырамы? Язып бетерү белән тапшырырга ул турыда сүз дә булырга мөмкин түгел. Әле тапшыргач та ул вакытларда аның артыннан күпме йөрергә кирәк иде. Тапшырганнан соң да ул әле чират көтеп ята. 2-3 ел, бәлки күбрәк тә. Чөнки редакциядә эшләгән язучылар, алар редакциядә, нәшриятта эшләргә мөмкиннәр инде. Әле дә шулай ул. Аларга җиңелрәк аны этеп җибәрү. Профессионал язучыга ул аңа гына түгел, бүтәннәргә дә билгеле авыррак була. Ул вакыттагы теге маститый, зур язучылар, мәсәлән, шул ук Гомәр Абыйбашировлар, Әхмәт Фәйзиләр дип әйтим инде, башка язучылар, алар бит бөтенесе дә чиратсыз кергән. Алар сугышта катнашкан күбесе. Аларның авторитет зур, картлар, ниндидер башлап язучы белән әйтик, исәпләшү ул вакытларда бик югый. Әсәр басылып чыккач, ул укучылар тарафыннан ничек кабул ителә? Ул бик күп шау-шу куптарды. Аңа ябырылып укыдылар. Менә аның шунысы, күрәсең, иң шатлыклы һәм борчулы момент булгандыр да. Шатлыклы ни өчен? Аны язучылар да, укучылар да күтәреп алдылар. Моңа хәтле күренмәгән нәрсә ул. Чөнки тарихи тема ул вакытта бары тик 1917 елдан гына башланырга рөхсәт ия. Аннан да эчкәрәк керә алмыйсың. Тарихи дип исәпләнгән бердән-бер роман Мәхмүт Галәүнеке, Мөһаҗирләр. Роман басылып чыккач, әсәргә карата нинди дә булса хезмәтләр языламы? Монысы бик тиз генә булмады. Хезмәт язылу. Нил Юзиев кебек, аннан соң Рәис Даутов күтәреп алдылар аны. Уңай рецензиялар яздылар. Ул Нил да, аның бүтәннәре дә соңыннан инде бик зур галимнәр булып киттеләр, академиклар. Ул вакытта алар да ни инде гади хезмәткәр күтәреп алдылар. Ләкин шул ук вакытта ул кайберәүләргә ошамады. Ул вакытта Коммунистлар партиясының бик көчле вакыты. Күп язучылар, бөтенесе диярлек партия членнары һәм куркытылган. Чөнки 1944 ел, әле сугыш та бетмәгән. Шул вакытта Татарстан обкомына каршы Үзәк комитетның постановлениесе чыга. Имеш, Татарстанның өлкә комитеты артык ирек куйган. Тарих белән шөгыльләнергә, татар тарихы белән шөгыльләнергә. Менә шунда бик каты куркытылган ул. Әсәрнең сәхнәгә менүе турында әйтсәк. Ансы аерым бер тема. Бер вакытны шу Итил суы буенча Тинчурин театры спектакль әзерли икән дигән хәбәр таралды. Нуриханга әйтмичә, нитмичә, моңа сценарий язганнар да шейле-пешле дип әйтик инде. Шуны аңа репетиция эшли башлаганнар икән имеш. Шуннан Нурихан моны ишеткәч инде нигә театрның дирекциясына үзенең каршылыгын белдерә. Ничек инде автор исән, авторга әйтми, нитми, аның әсәрендә ул бит гомумән законлы булмый инде. Дөрес түгел ул, чынлап та. Хат яза бу. Хатка бернинди җавап юк. Шуннан икенче мәртәбә яза. Әгәр репетицияны дәвам итсәгез, спектакль итеп куйсагыз, мин театрны судка бирәм. Менә шул вакытта инде алар кыймылдый башлыйлар.
Ул вакытта Тинчурин театрының төп главный режиссеры Рәшит Заһидуллин дигән яшь кенә режиссер була. Мәскәүдә укыган, талантлы, үзенә бик каты ышанган инде ул. И директор белән сөйләшәләр булар. Шуннан директор әйтә: Рәшит, син борчылма. Җайлыйбыз аны. Нурихана белән минем мөнәсәбәтләр әйбәт. Шуннан соң бу килә, директор җайлый алмый кайтып китә. Нурихан каршы була. Шуннан соң булар аптырашта калалар. Бер вакытны Роберт түгел, Рәшит үзе шалтырата өйгә. Мин телефонны алам инде. Шуннан әйтәм Нуриханга: менә мен әйтәм, фәлән кеше шалтырата. Шуннан соң куй трубканы диде, сөйләшмим. Гафу итегез, мен әйтәм, автор сезнең белән сөйләшергә теләми. Шуннан тагын шалтырата. Әйттем бит инде сөйләшим дип әйтеп. Мин уртада калдым инде, нишләргә дә белмим хәзер. Шуннан соң бу әйтә: ярар, мин бик түземле, мин сезгә туктаусыз шалтыратачакмын. Мен әйтәм: Нурихан, менә ул шулай дип әйтә. Ул сине эшеңнән аера. Менә хәзер мен аңа әйтим әле. Ягъни мәсәлән, бу нитәргә күрәсең, тупасланырга уйлагандыр инде. Корырак сүз әйтеп. Мин карап торам, инде сүз бара. Шуннан Рәшит әйткән имеш: мин сездән спектакль куюны үтенмим. Мин сезнең белән гомумән бер 5 минут сөйләшергә генә телим. Сез мине кабул итмәссезме өегездә? Мин яшь режиссер. Минем сезнең белән танышасым килә. Зинһар, отказ бирмәгез дип инде. Шуннан теге килә, керә, утыра. Шунда Рәшит язуы буенча, Рәшит язды ул турыда. Аны бастырдык без менә бу истәлекләр китабында. 2 сәгать буена экзамен биргән шикелле, мин сөйлим ди, Нурихан абый ди, хәтта миңа күтәрелеп тә карамый. Шуннан соң әйткән инде: ярар, аңлашылды. Син нәрсә турында куярга уйлыйсың спектакль? Синең төп идеяң нәрсәдә? Теге аптырап калмаган инде. Ул бит укыган романны, һәм бер генә мәртәбә түгел. Шуннан әйткән: мин спектакльне менә ананың роле турында куярга уйлыйм. Нурихан аптырап калган инде бераз. Ярар, карарбыз дигән инде бу. Шунда Рәшит әйтеп салган инде: Нурихан абый, сез только рөхсәт кенә бирегез репетиция үткәрергә. Шуннан соң просмотрга килерсез прогонга инде. Иң узак репетицияга инде, генераль репетицияга. Әгәр сез ошамады, куймагыз дип әйтсәң, мин туктатам. Шуннан соң ничек туктатасыз? Сез бит инде бетергән буласыз. Әйе. Рәшит миңа соңыннан да әйтте ул: әйе ди, мин шул хәтле башсыз идем ди. Мин аны туктатыр идем. Мен әйтәм, сезне бит эштән чыгарырлар, күпме вакыт алдыгыз, артистлардан күпме нин алдыгыз. Мин бөтенесенә әзер идем ди. Менә шуннан соң ул репетицияларны үткәргәннәр, анда беркем дә барып та карамады инде. Мин бардым билгеле бер мәртәбә. Кирдем мин анда. Яшеренеп кенә. Рәшит үзе дә аптыраган. Кем керткән аны? Ничек караган бу? Партерга, нигә өскә менеп утырдым да галеркага, иелеп кенә карап утырдым мин аны. Спектакль ушады. Бик уңыш белән барды ул. Менә шулай итеп аны әлегә хәтле сөйлиләр. Бик әйбәт барды. Әле ул гына да түгел, 19 елны Актанышлар килделәр. Үзләренең спектакльләрен алып, алар да куйганнар. Ителсон, монда инде автордан сорап тору юк инде, беркемне дә сорамаганнар, үзләре халык театры. Үзләре эшләгәннәр, үзләре куйганнар. Бик әйбәт узды ул. Башта Казанда, аннан соң мине Актанышка да чакырдылар. Мин Актанышка да бардым аларның Сабантуй көннәрендә. Иҗатка әйләнеп кайтсак, Нурихан абый язган вакытта аңа нинди шартлар кирәк иде? Менә шартлар менә шу инде. Менә шу бүлмә, ул режим белән эшләде. Шуңа күрә ул язганда беркем дә бүлмәгә керә дә алмый, чөнки балалар укырга китә, укыган вакытта инде. Мин эшкә китәм. Иртә белән сәгать 8-дә утыра ул, 3 сәгать эшли. Ял көндә шул ук хәл. Шуңа күрә мин аның режимен төгәл беләм инде. Аннан соң инде ял итә, китап укый, анда концерт тыңлыймы, кибеткә барамы, бөтенесе инде эшләнә. Шуннан соң кичке 6-га хәтле ул практически язмыйдыр.
6-дан 9-га хәтле, тагын ул өстәл янында. Без аңа кермидерик, комачауламыйдырык. Инде бөтенләй берәр ни генә булмаса, гадәттән тыш нәрсә генә инде комачаулау дигән нәрсә юк ия. Язучы хатыны булуның нинди кыен яклары бар? Кыен билгеле. Мәсәлән, миңа беренче вакытта бик кыен ия. Режимга күнегәлмисең. Менә сезнең кебек яшь вакыт. Кинога да йөрисе килә, театрга да барасы килә. Аның вакыты юк, аның аерыласы килми үзенең эшеннән әйтик. Менә шундый моментлары була инде аның. Соңыннан бер күнеккәч, аннан соң мен үзем дә бераз фән белән шөгыльләндем бит инде. Шуңа күрә ул хәтта миңа уңайлы ия. Ул да үз эше белән утыра. Мин үземнең бүлмәдә үз эшем белән утырам. Ул язган вакытта нинди әсәр өстендә эшләвен сезгә әйтә идеме? Аның миңа кирәге дә юк, дөресен әйткәндә. Ул теге алдан кычкырып йөри торган кеше түгел ия. Казан атлары журналында Итил суы ака торыр әсәренең басылып чыгуы татар тарихи романының үсеш тарихында яңа дәвер башлану турында хәбәр итә. Соңрак шул журналда ук әсәр турында кайтаваз буларак фикерләр, мәкаләләр урын ала. Бу романда Болгар дәүләтенең оешуы, таркау ыруларны берләштерү процессы бирелә. 1000 ел элек диярлек булган вакыйгаларны, шул дәвердә яшәгән кешеләрне сәнгатьчә тасвирлап бирү тарихны белү генә түгел, художник күзе белән күрә, сизә белүне дә, иҗат фантазиясын җигүне дә сорый. Нурихан Фәттахның Итил суы ака торыр әсәрен укыганда язучының никадәр көч куюын, никадәр эзләнүен, тарихи материаллар өйрәнүен күрергә була. Романны язган вакытта ул халык иҗаты хәзинәсендә файдалана. Нурихан Фәттах әсәрнең эпиграфы итеп борынгы заман татар халык җыры юлларын китерә. Итил суы ака торыр, кыя төбе кака торыр, балык тәлим бака торыр, күлең тәкый күшәрер. Әсәрнең исеме дә җырның беренче юлларыннан алынган. Нурихан Фәттахның Итил суы ака торыр романы хәзерге заман кешеләренә тарихи хакыйкатьне ачарга, халкыбызның бөеклеген, тарихтагы урынын һәм ролен тоярга ярдәм итә. Роман язуга этәргечләрне әдип үзе болай тасвирлый. Тарихи язмаларны уку, өйрәнү, җирдән казып алынган Болгар әйберләрен үз кулларым белән тотып карау. Булар барысы да, әлбәттә, иң беренче этәргечләр булгандыр. Булары күреп, тотып була торган этәргечләр. Ләкин этәргечләрнең күреп, тотып булмый торганы да бар. Анысы мәхәббәт. Туган калкыма, туган телемә, культурама чиксез мәхәббәт йогынтысы, дип яза Нурихан Фәттах.